Бу атнада Казанның 7-нче шәһәр хастаханәсе коронавирусқа каршы Эпивак корона вакцинасын сынау базасына әйләнде. Прививканы иң беренче чиратта табиблар, укытучылар, Роспотребнадзор идарәсе хезмәткәрләренә тәкъдим иттеләр. Алар арасыннан теләге булганнар монда килде. Прививкага ризалык белдерү генә җитми әле, күп санлы анализлар бирәсе. Аны да монда бушлай тапшырып була. Менә ул Эпивак корона прививкасын ясатырга теләүчеләр. Беренче 20 кеше. Күбрәк пенсионерлар, урта яшьтәгеләр дә бар. Хәзер ризалык кәгазын тутыралар. Аннан скрининг үтәләр. Кан бирәләр, флюорография кирәк. Шуннан соң 2 көн көтәсе. Анализлар яхшы булса гына прививкага чакыралар. Әле менә чыктым гына, бер ярты сәгать утыртып тордылар. Температураны күтәрелмим, тегесенесе, все нормально. Барда яхшы. 61 яшьлек геолог Тәлгать Яруллин да тәвәккәлләгән. Шәршәмбе анализ бирә, җомга көнне прививка ясатты. Бөтен кешенең, бөтен хайванның, бөтен тереклекнең арттагы менә үрдәкләрнең дә барсың да яшисе килә, шуңа күрә генә инде. Белмисең кемнән эләктерәсең дә. Вдруг сез миңа шуңа күрә кеше выжилы бы. Яшар иде. Но ләкин аны көтеп ятып булмый бит әле. Исән каламы юкмы дип. Лучше инде булай шалт и готово. Почему пена выделяется? Газ выделяется, отлично. Элементлар, матдәләр, ритмәләр турында барысында белгән химия укытучысы Ирина ханым прививка ясаткач та шушы дәрескә килә. Ул да үзен яхшы хис итә, температурасы нормада. Эпивак корона турында ишеткәч тә уңай һәм тискәре якларын уйлаганнан соң прививка ясатырга була. Прививка – это одно из важнейших действий. Прививка ул эпидемияны җиңү юлы, иммунитет барлыкка китерү чарасы. Мин болай да ел сайын грипптан прививка ясата идем, толпаннан да ясатам. Язмышны сынарга кирәк түгел дип уйлыйм. Бүген коронавирус йоттыру куркынычы бик зур. Эпивак корона вакцинасы составында тере вирус юк. Ул пептидлардан ясалма рәвештә синтезланган аксымнардан тора. Ул организмга эләгеп бераз вакыттан соң иммунитет формалаштырырга тиеш. Әлеге препарат турында интернетта бар да ап-ачык язылган. Хәзер клиник тикшерүләрнең 3нче соңгы фазасы башланган. Моңарчы шикле нәтиҗә күрсәтми. Әллә шуны белеп, аны ясатырга теләүчеләр исемлеге көн сайын тулылана. Это список желающих, кто хочет записаться в добровольцы. Бу 7-нче сырхаухана табибы телефонына килгән СМСлар. Прививка ясатырга теләүчеләр яза. Сарафанное радио у нас в Татарстане работает очень хорошо. Татарстанда чыбыксыз телефон бик яхшы эшли. Әгәр урын калса, без һичшиксез теләге булучыларны чакырачакбыз. Прививка ясатам дип килүчеләрнең 40%-ын кире боралар. Күбесендә антитәнчекләр барлыгы ачыклана, я анализлар начар. Татарстанга 500 вакцина кайтарылган. Әйтик, менә шушындый бер тартмада 10 дана. Бер кеше өчен аның икесе кирәк булачак. Әйтик, бүген ясаганнан соң 21 көннән кабат ясыйсы. Киләсе атнага Татарстанга вакцинаның тагын бер төре кайта – Спутник V. Сишәмбе президент Владимир Путин теләге булганнарга прививка ясау кампаниясын башларга кирәклеге турында хәбәр итте. Вакцина бер яктан коронавирусны җиңү чарасы, икенче яктан ул кыска вакыт эчендә эшләнде. Тиешле тикшерүләр уздырылганмы? Кеше өчен киләчәктә зарары булмасмы? Без галимнәр, медицина белгечләреннән сорадык. Клетки инкубируются в специальном инкубаторе. Без мөрәҗәгать иткән галимнәрнең берсе Альберт Ризванов, КФУның фундаменталь медицина һәм биология үзәге директоры, профессор. Үзе дә ковидка каршы вакцина ясый башлаган кеше. Финанслар җитмәү сәбәплегенә туктатыла. Ул дөньяда коронавирус һәм яңа вакциналарга кагылышлы вазгыять белән таныш. Вакцина кыска вакыт эчендә ясалу начар дигән сүз түгел ди. Разработка нового лекарственного препарата. Моңарчы вакциналар 10 ел дәвамында ясала сынала иде. Менә шушы коронавирус пандемиясе сәбәпле вакцина ясау срогы кыскарды. Беренчедән бу моңарчы 2002 елда килеп чыккан коронавирус белән бәйле. Ул чакта пандемия булмаса да галимнәр ул коронавирустан саклану штампларын уйлап тапкан иде. Аннары хәзер техник заманы алга китте. Һәм бу вирустан вакцина уйлап табу өчен хөкүмәттән ярдәм финанс булышлыгы да бик зур булды. Аннан без кайсы вакцина яхшырак дип тә сорадык. Хороша ложка к обеду. Кайсын кадату мөмкинлеге бар, шунсы яхшы дияр идем. Кайберәүләр тикшеренүләр тиешенчә уздырылмады дип сөйләсә дә, алар уздырылды, тик кыска вакыт аралыгында. Я буду вакцинироваться обязательно. Казан медицина университетының җылышлы авырулар кафедрасы мөдире Ирина Николаева үзе һәм хезмәттәшләре исеменнән әйтә. Прививка җәмгыятьтә күмәк иммунитет барлыкка китерүнең иң тиз юлы. Перед всеми, кто не болел коронавирусной инфекцией. Авырмаучыларга вирусны эләктерү куркынычы яный. Кем ничек кичерәсен, беркем әйтә алмый. Бу әлбәттә һәркемнең үз эше. Шулай да мин инфекционист табиб буларак вакцинация безнең тормышны ковидка кадәр булган чорга кайтарырга булышыр дип уйлыйм. Прививка ясамасак, без һаман битлектән йөреп, очрашырга куркып яшәячәкбез. Андыйлар күп әле. Бүген без халыктан сораштыру уздырдык. Куркыта, вроде бы ширрисе дә килми шикелле инде. Әле пока аның турында уйлаганым юк, конечно. Но әгәр булайга китсә, хош не хош ясатырга придется, я думаю. Безнең Россиянең чыгарылган медикаментларына ышанып бетмәй, мин ясатмас идем.
не доверяю вообще прививкам. Кеше ясатса ясатабыз инде. Кая барабыз ди. Файдасы тисе. Потому что уж Башка шаңардан ничек котылып буласың? Прививка ясатырга да тыныч яшәргә. Прививка турында сөйләгәндә таяк ике яклы. Аны ясатырга була, ясатмаска. Көн саен авырулар белән күзгә-күз очрашучы йогышлы авырулар хастаханәсе табиблары бер тавыштан ясатырга киңәш итә. Чөнки җәмгыятьтә иммунитет тиз генә барлыкка килмәячәк әле. Үз сәламәтлеге якыннары өчен һәр кеше үзе җаваплы. Шуңа күрә нәрсә эшлисен дә үзе хәл итә. Фирүзә Мәҗидова, Илшат Аюбов, Рамил Зәкиев, Алмаз Зиядинов, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.